Xayrli kun оқушылар, дәресебезне башлыйбыз. Оқушылар, bir генә мизгелгә күзләрегезне йомып, якында килгән тавышка колак салыгыз әле. Нинди тавышлар ишеттегез? Нинди хисләр туды үзегездә? Әйе, дөрес, җил тавышы, шулаймы? Бер төрле салкынлык, ачы җил биләп алгандыр үзегезне. Без сезнең белән бүген дәресебездә Россиянең салкын зонасы тундра белән танышырбыз. Әйдәгез бергәләп табигый зоналар картасына күз салыйк әле. Арктика чүлләре зонасыннан көньякка таба, төньяк диңгезләре ярлары буйлап тундра зонасы урнашкан. Укучылар, карагыз әле, безнең тундра картада нинди төсләр белән бирелгән? Әйе, бик дөрес. Картада тундра шәмәхә төс белән бирелә. Тундра салкын, урмансыз тигезлек. Саам теленнән үле җир дигәнне аңлата. Тундрада кыш бик озак, 7-8 ай дәвам итә. Һәм кырыс, салкыннар -50 градуска кадәр җитәргә мөмкин. Елның күп өлеше кар белән капланган. Ә менә җәйләргә килгәндә, алар бик кыска һәм салкын. Кояш нурлары җирне тиешенчә җылытып бетерә алмый. Кыска гына җәй эчендә туфрактагы тун якынча 30-40 см тирәнлектә эри. Тагын да тирәндәрәк мәңгелек тунлык катламы ята. Ул бер кайчан да эреми. Тундрада сазлыклар һәм күлләр бик күп. Ничек уйлыйсыз? Ни өчен? Тунлык катламы яңгыр һәм кар суларны тирәнгә үткәрми. Һава температурасы түбән булганлыктан, туфракның өстке катламындагы су парга бик акрын әйләнә. Шуңа күрә тундрада сазлыклар һәм күлләр бик күп. Моны испатлап, без сезнең белән хәзер кичкенә генә тәҗрибә уздырып алырбыз. Сезнең каршыгызга ике бер төрле савыт куелган. Һәм аларны һәрберсендә бер күләмдә туфрак салынган. Ничек уйлыйсыз? Әгәр дә мин хәзер шушы савытларга су салсам, нәрсә булыр икән? Әйе, бик дөрес, туфрак суны үзенә сеңдерергә тиеш. Хәзер мин ике савытка да бер күләмдә су салам. Беренче савытта җир суны сеңдерде, ә икенче савытта су сеңмәде, өстә калды. Бәлки суга сеңәргә нәрсә дә булса комачаулыйдыр? Димәк, нинди нәтиҗә ясарбыз, укучылар? Әйе, бик дөрес. Тундрада кышлар бик озын һәм салкын булганлыктан, бик зур тирәнлектә тун хасил була. Һәм кыска җәй аралыгында җирнең өске катламыгына эрергә өлгерә. Күп еллык тун туфракның нечкә катламы аша эрегән суларга үтәргә мөмкинлек бирми. Шуңа күрә тундрада сазлыклар һәм күлләр күп. Әйдәгез, тундраның табигый шартлар схемасын карап үтик. Димәк, тундра урмансыз тигезлек, мәңгелек салкын урын, кыш кырыс салкын, җәй кыска һәм шулай ук салкын. Тундрада язын бик матур була. Тылсымлы таяк белән селтәнгәннән соң уянган кебек, бөтен дөнья күзгә күренеп матурлана, җанлана. Күп үсемлекләр чәчәк атып калырга, җимеш һәм орлыкларын өлгертеп калырга тырышалар. Тундра ул мүкләр, лишайниклар һәм төрле җиләкләр патшалыгы. Барлык тереклек өчен шартлар бик кырыс. Тундрада үсүче үсемлекләр: болан мүге, ягел, саз җиләге, күк җиләк, торна җиләге, нарат җиләге. Шулай ук кәрлә каен һәм кытып талы гаҗәеп үсемлекләр. Алар барысы да тәбәнәк һәм җиргә түшәлеп үсәләр. Чөнки җир өсте җылырак була, җилдә тынычрак исә. Ә кышын кар кертләре аларны каплап китә һәм салкын җилләрдән саклый. Җәен тундрада ширкиләр бик күп. Торналар, казлар, аккошлар, шөлдиләр җәйгә тундрага очып киләләр. Биредә алар бала чыгаралар, ә кышка кергәнче җылы якларга очып китәләр. Ә менә ак кертлек һәм ак ябалак тундрадан бер кайчанда очып китмиләр. Алар тундра кошлары. Ак ябалакның һәм ак төлкенең төп азыгы булып вак кимерүче лемминглар.
Шунысы кызык. Лемминглар кышкы йокыга талмыйлар һәм хәтта кар астында балалыйлар. Ак төлкеләр гади төлкеләргә охшаган. Җәен ак төлкенең мехы кара сүкрән төстә һәм кыска йонлы була. Ә кышын ул ак төстә, озын йонлы, йомшак була. Тундраның күрке, горурлыгы төньяк кыргый буланнар. Куя мехы аларны салкыннан саклый, ә икегә аерылган киң туягы кар өстендә батмый йөрергә мөмкинлек бирә. Укучылар, хәзер мин сезгә бер уен уйнап алырга тәкъдим итәм. Уенның шартлары бик гади. Биредә ике табигый зона бирелгән: Арктика чүлләре һәм тундра. Сезгә бирелгән үсемлекләрне һәм хайваннарны кайсы табигый зонада очратырга мөмкин булганлыгын атарга кирәк булачак. Ак төлке, лемминг, ак аю, ягель, ак ябалак, сүлән, морж, нарат җиләге, күк җиләк, кыргый болан, саз җиләге, лишайниклар, ак көртлек, поляр мәкләр. Бик яхшы укучылар, дәресебезне дәвам итәбез. Тундра Россия территориясының 5тән 1 өлешен алып тора. Кешеләр меңләгән еллар элек монда килеп урнашканнар. Әмма табигый шартлар бик кырыс булганлыктан, тундрада халыклар бик аз яши. Төньяк халыклары балык тоту, аучылык, болан асраучылык белән шөгыльләнәләр. Төп шөгыльләре булып, болан асраучылык тора. Алар төньяк планнарын үрчетәләр. Кызганычка каршы, бүгенге көндә тундрада экологик проблемаларда бик күп. Шуларның берничәсен сезгә атап үтәсем килә. Зур машиналар һәм тракторлар йөргәнлектән җир өстендәге туфрак бозыла, үсемлекләр үлә. Нефть чыгарган вакытта еш кына тирә-юн пычрана. Күпчелек болан көтүлекләре урынында лишайниклар юкка чыга, чөнки көтүлекләр вакытында яңа урыннарга күчерелми. Хайваннар дөньясына законсыз аучылык, браконьерство бик зур зыян китерә. Демәк, укучылар, тундра салкын урмансыз тигезлек, Арктика чүлләре зонасыннан көньяктарак урнашкан. Тундрада табигать Арктика чүлләрендәге кебек үк кырыс түгел. Шуңа күрә биредә үсемлекләр һәм хайваннар дөньясы байрак. Җирле халыкның төп шөгыле болан асраучылык.